Телепшен инструктор белән берлектә мобилизацияләнгән егетләр ату күнекмәләрен искә төшерә. Бу полигонда 1 минутка йөзләгән ядрә тавышы яңгырый. Кайсы автоматныкы, кайсы пулеметныкы. Менә бу җирдә басып атырга, бу җирдә ятып атырга өйрәтәләр. Да, в основном теге строй бергә булу, шул моментлар теге нинәсәле уже тәннәр искә төшерә дим, бергә плечадан плечага тору, шундый моментлары нинәсәле бүтәннәрдә дә күренеп тора ул. Теге армиядә эш ялыйда өйрәнгәнне монда эш көндә уже искә төшеп баса бөтен кешеләр. Полигонда шөгыльләнүчеләр арасында Татарстан егетләре генә түгел, күрше төбәкләрдән дә бар. Башкортстан егетләре шушында ук яши. Алардан аерым бер рота төзелгән. Булары хәрби полиция хезмәткәрләре. Без монда икенче көн нәмә учебкага йөрибез, шул өйрәнәбез инде. Буган нәмәне. Шул атырга, хәзер мен атырга йөрибез. Нәрсәдән атасыз? Автоматтан. Егетләргә күнекмәләрне ачык һавада гына түгел, ябык мөхиттә дә уздыралар. Мисал өчен, менә бу окопта берничә мишень урнаштырылган һәм аларга эләгү өчен инструктор һәр егеткә ату өчен уңайлы урын сайларга һәм коралны дөрес итеп юнәлдерергә өйрәтә. Подготовка началась с 3 числа. 3 октябрьдә әзерләнә башладык. Бу территориядә 6 уку урыны оештырылган. Аларның барысында да корал бар. Шәһәр içендә траншеяда эшләү, бинаны саклау, хәрби медицина әзерлеге, инженер әзерлеге. Шулай ук атмыйча гына башкарыла торган күнегүләр дә бар. Левый зарядить. Егетләрне махсус хәрби операциядә катнашкан инструкторлар өйрәтә. Полигонның бу өлешендә зенитчылар шөгыльләнә. Монда команданы тоерга кирәк. Төгәллек мөһим. Мен Дальний Востокта шушындый, монда юк түгел, икенче төрләргә бирдә, тоже зенитныйда служить икән. Ни искә төшерәбез, өйрәнәбез дә инде. Өйрәтәләр командирлар. Әйбәт тәртип. Егетләрне сакланырга да өйрәтәләр. Аларга Татарстанның гамәли ату федерациясе белгечләре ярдәм итә. В данный момент отрабатываем оборонную технику. Монда оборона техникасын өйрәнәбез. Атучылар коралны атуга әзерләргә, душман кискен һөҗүм иткән очракта һөҗүмнән сакланыр урын табарга һәм шуннан душманга ут ачарга өйрәнергә тиешләр. Мондый хәл хәтта КППда басып торганда да килеп чыгарга мөмкин. Тәҗрибәле хәрбиләрнең сүзенә караганда, егетләрнең нинди рух белән шөгыльләнүе дә мөһим. Укулар октябрь ахырына кадәр дәвам итәчәк. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.